Xayrli kech do'stlar, xayrli kech borg'izga da, barchag'izga da qo'ynar salom aytamiz olqishlar. Do'stlar, biz sizni Big Shot ko'rarga bugun munda Totar Junior ligasining finali hamda albatta aydagiz komandalar bilan tanishib ketdik. Birinchi bo'lib sahnaga chiqadilar. Ikkinchi gimnaziya Zamba. Или 8 maktabdan eksklyuziv. 4 maktab Zap Live. Ham 84 litsey Obana. Шулай итеп дуслар, командалар белән шундый тиз арада танышып үттек. Тагын бер тапкыр әйдәгез алкышлыйбыз безнең финалистларыбызны. Кайнар алкышлар аларга. Сезон буенда алар ярыштылар бер-берсе белән, тик финалга 4 команда гына үтте. Алар белән танышып үттек инде әлбәттә. Хәзер әйдәгез әле танышып үттек икенче команда белән. Беренче түгел, беренче командалары безнең КВНщиклар, икенче команда ул жюри әгъзалары командасы. Әйдәгез алар белән танышып үтик алкышлар астыннан. Бүген безнең жюрида Югары Татар КВН лигасының җитәкчесе Рамил Агдеев. Татар КВН-на нигез салучы безнең әниебез Фәрида Якуповна Таштабанова. Сборная Татарской лиги КВН командасының үзәк актеры, Татар Продакшн иҗат берләшмәсенең алып баручысы, резиденты һәм управляющий партнер квеста «Нехорошая квартира». Ул татарчага тәрҗемә ителмим или Ношар фатирның управляющий партнеры Эмиль Шайхутдинов. Яшьләр белән эшләү белгече Мизгел клубыннан Айдар Сафиуллин. Һәм Намасте. Дөрес әйттемме мин? Рәхмәт. Намасте квест проектының кем әтисе, җитәкчесе һәм Марат КВН командасының җитәкчесе Марат Салахов. Жюри әгъзалары белән танышып киттек дуслар. Хәзер инде әйдәгез минемчә башларга мөмкин. Командаларга инде гадәттәгечә сүзләрне әйтәм. Алар гадәттәгечә кычкырып җавап кайтаралар. Шуннан соң алкышлар астыннан аларны сәхнә артына озатабыз. Командалар, без булдырабыз. Әйдәгез дуслар, алкышлар астыннан озатабыз командаларны сәхнә артына. Командалар әзерләнгән вакытта мин тиз генә оештыручыларга рәхмәт укып китәм дуслар. Безнең оештыручылар Шаяннар һәм Тапкырлар клубы юниор лиганың организаторлары, Мәгариф һәм яшьләр белән эшләү идарәсе. Монда алкышлар бирергә мөмкин дуслар. Шулай ук 14нче балалар яшь-үсмерләр үзәге бүлеге һәм иҗат Татар Продакшн иҗат берләшмәсе. Алкышлар бирик дуслар. Зур рәхмәт. Һәм тиз генә командалар әзерләнә. Мин тиз генә сезгә бәләгә генә анонс бирәм, нәрсә бүген була. Бүген финалда 4 команда күргәнегезчә, алар 3 бәйгедә ярышалар. Беренче бәйге безнең сәламләү бәйгесе, гадәттәгечә инде приветствие дип атала ул. Аннан соң икенче бәйге разминка була. Разминкада әлбәттә сораулар, кызыклы сорауларга командалар кызыклы җавап кайтарырга тиеш. Һәм бүген разминка шундый комбинированный була. Димәк, сораулар безнең жюри әгъзаларыннан да бар. Сез дә әзерләгез сорауларыгызны. Гадәттәгечә мин сәхнә астына төшеп, сезгә микрофон биреп, сез инде үзегезнең соравыгызны җавап түгел, җавап көтөрсез дип әйтергә була. Шуңа күрә әзерләгез сорауларыгызны, дуслар, уйлагыз. Кызыклы сораулар кирәк әлбәттә. Ярый, минемчә башларга мөмкин. Әйдәгез беренче команданы көчлерәк алкышлап каршы алабыз, чөнки концертны башларга гел авыр. Көчлерәк алкышлар дуслар. Каршы алабыз беренче булып сәхнәгә икенче гимназиядан команда КВН Зamba.
бүгін жеңе. Біз түгіл, обана. Ильнас, сен нәрсе, біз мұндай жырлар білен финалды жеңе алмайбыз бет. Қорықма, менің тіке квеншікні шақырдым. Қой соң. Мен мұнда. Сен ме, тіке көвенчік, сен нәрсе күтуден қолдың ма әлі? Юқ, Әне бет, томға бойып қойғандар. Кімнің сайыры жоғалды? сыйыр түгіл мен. Біләсің келсе, менің көп миниатюралар бар. Нешеу? Біреу, Неге сен көп айтасың? мен аны 4 алып көрсетем. Көз алдыңызға кетерігіз, көп балалати роддом янында. Рәмзие! Рәмзие! Жетті инді! Замба КВН командасы. Рапапап, замба! О! Оға! Көз алдығызға кетірігіз, Оқтанышта трогательный зоопарк қоштылар. Міне бұл біздің кәже. Міне бұл біздің сыйыр. Міне бұл біздің экзотика. Ураз қызы. Отпустите меня, что я вам сделала? Сөйле, біз сізні бары-бір аңламайым. Біздің әлі башқұрттарда бар, айда қараймыз. Қамысыз. Әмінді хәл әрбір бізде де болған бардыр. Әне, су ұрғыт әлі. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect. Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat that really was gone. Көз алдығызға кетірігіз, егет алтын балық тұтты. Ого, сен балық? Сен бит алтын балық. Неге сен жешіл? Сол себет мені камыда тұттың. Менен бит 3 тілек бар. 1, 2, 3. Мен тілейм. Тиріз, камаз, хам камаз тиріз білен. Сенің бет 2 камаз теріз болашақ. Бум! Яра, мә, трын. Точно, меңа бит там бош мие керек. Сен бұл бетіне 4-ші тілек. Ярар инде, тиріз тәйбәт. Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat that really was gone. Урамда болған хәл. Эй, Матуркай, сенің шибер малай белән танышасы киләме? Йоқ. Ого, бүген минем көнем. Ямсыз Илнас. Зарина? Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat that really was gone. Магазинда болған хәл. Исәм, ярыма мен чипсарик. Юқ. Ага, шулай булса мен хәзер әнигә шалтыратам. Трын. Алло, ұлықайым, нәрсе болды? Мен аманда чипсарик сатмайлар. Чипсарик сотмайлар. Нешегенде сотсындар, сенға чипсарик құлқан бияра мен ішті. Давай, пока. Миңа не айтты чипсарик алырға. Сенің әнің меңа кім? Миңа чипсарик керек. Қазір охранникны шақырам бет. Алло, охранник, мұна недер шушпа менен чипсарик сұрай. Бир әлі аңа трубканы. Бұл сеңа. Нәрсе болды? Сен нәрсе анда жүрсің? Мен чипсарик айтам. Команда, менің ойлауымша біздіге недер шоу жетмей, міне. Хәзер бұла. Рафаэль! Сен тинтек. Илнас, ол біз сені қазір қиыной. Қорықма, сәхнәдә темешек. Ха, кулис отырында бәрем. Понял? Чмошник. Ярар инде, бұл өтісі мәзәклер генә. Замы КВН командасы. Замба, собылғыз! Алқышлар, достар, Замба КВН командасы. Екінші гимназиядан Замба КВН командасы Демокрит стелит деген ғалимге рәхмәтләрін білдіре. Аллаға шүкір, Демокрит стелит. Девам етебіз, келесі команда мен көрем әзір. Сіз әзір ме?
Амин. Алайса башлыйбыз, дәвам итәбез. Сезнең каршыгызда 58-нче мәктәптән эксклюзив КВН командасы. Эксклюзив сәхнәдә тора, урамда сулар ага. Җәйгә ябыгабыз, бу хәрәкәтне ясыйбыз. Сәлам, КФУ залы! Сезнең алдыгызда эксклюзив командасы. Кызлар, әмин шпагатка утырырга һәм йөзәргә өйрәндем. О, бик күп көч түккәнсеңдер. Юк, язгы бызлавык булышты. Кызлар, туктагыз әле, бәләкәчләр коясың. Так, мин аңламадым. Кем монда безне бәләкәчләр дип атады? Камилла, сез һәр уйны соңга каласыз. Җиткәндер инде. Җиткәндер инде безгә акырырга. Уф, туйдырдыгыз. Хәзер мин абыемны чакырам. Абыем! Хәерле кич зал. Сәлам дуслар. Азат князь. Минем исемем Рәмис. Танышыгыз, Рәмис, Бред КВН командасы. Сине бары бер кемдә белми. Ник чыктың син, ә? Нишләп белмәсен? Беләләр. Рәхмәт. Минемени? Ха, рәхмәт. Миндә вообще-то миниатюралар бар. Күрсәт. Күз алдыгызга китерегез, Мулла приколист. Александр, кара прикол. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ярар, җитте, финал җилләрләнергә вакыт юк. Башларга кирәк. Эксклюзив киттек! Тагын бер тапкыр хәерле кич зал. Һәм безнең беренче миниатюра бәләкәй кыз төнгә каршы ужастик карады. Син кем кит? Кызым, син нәрсә? Мин бит утын ярыга барам. Син кем китме? Матурым, син нәрсә, мин бит маска ясадым. Киеп куй әле кире. Авылда булган хәл. Олиянең егете бар бит. Шулаймы ни? Юк, ул миңа вообще-то ошамый. Уф! Да вы достали уже со своим татарским языком! Татар авылдагы рус балалары. Сез һәр ел сайын әзәясез. Так, ты что там про меня говоришь, а? Уф, бу марҗаны базга ябып куйгыз әле. О, базу, я люблю, поехали! Һәм безнең актуаль миниатюра департамент проверкасы мәктәпкә килде. Так, сез балбеслар, хәзер үй эшен язабыз да, сез бер тыныгызны да чыгармыйча утырасыз. Аңладыгызмы? Исәнмесез, мин балаларны Исәнмесез, кирегез. Бу безнең иң яхшы класс. Утырыгыз, балалар. Хәзер без үй эшен тикшерәбез. Булат, 2-гә 2-не кушкач күпме була? Хәзер бит татар теле дәресе. Молодец, мин сезнең игътибарлыгыгызны тикшердем. Апа, сез миңа 5-ле куясыз дигән идегез. Камила, мин бит сиңа 5-лене куйдым. Юк, менә бит татар теле. Юк. Ярар, хәзер куям. Мин барысын да хәтерлим. Ләйсән Илгизовна чыгарга ярыма? Так, Лилия, син тәнәфестә нәрсә эшләдең? Текстны ятладым. Нинди текст? Ләйсән Илгизовна, сез иң яхшы укытучы. Мин сезне бик яратам һәм бу дәрес өчен бик зур рәхмәт. Ярар, Лилия, чык.
һәм бүтән күрмә. Исәмсез. Исәнмесез, директор апа. Отырығыз, Ләйсән Илгизовна. Бүгін проверка келмей. Ничек килми? Бу кем? Мин табиб, балаларның башларын тикшерә кердем. Эксклюзив бары тик сезнең өчен. Рәхмәт, дуслар! Алкышлар тоғын бір тапқыр достар, 58-ші мәктеп. Эксклюзив КВН командасы исеменнән җитәкчебез Ландыш Рамилевнаға безгә күрсәткән хезмәте һәм тырышлыгы өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Алкышлар Ландыш Рамилевнаға. Шулай ук 58-ші мәктәпнең тәрбия эшләре җитәкчесе Гульнас Ракиповнаға да бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Шулай ук зур рәхмәт аларга. Дәвам итәбез дуслар. Киләсе команда ул инде 4 команда безнең бүген, име? Бу безнең 3-нче команда. Минем ишектер сценарийда 4 дип куелган. Әлбәттә инде 3-нче команда 4-нче мәктәптән Зяп Лайф дип атала. Ул әйдәгез каршы алабыз кызларны алкышлар белән. Check this out. Исәнмесез, кадерле дуслар, сәхнәдә Зяп Лайф КВН командасы. Һәм беләсезме нәрсә мин уйладым? Кызлар, без бу сәхнәдә күп уйныйбыз, әйме? Бер тапкыр да зал белән танышканыбыз юк. Кызлар, әйдәгез бүген танышып китәбез. Әйдә. Регина. Бас урыныңа. Хәзер Алия безнең тоже баса урынына. Хәзер минем исемем Ләйсән һәм мин командада иң шибәр кыз. Так, Ләйсән, әйдә сценарий буенча. Ярар. Так, ага. Biz bugün җиңәчәкбез. Мяу, так юк бу бананыкы. Так, ага. Замба, алга. Так юк бу замбаныкы. Уф, аламбыз вообще эксклюзивны кымны карамыйбыз. Без бugün җиңмибез. Безнең Зяп Лайф КВН командасы. Шаптырмадың, тындырма, коптырмадың, чәчәкләр иснәтмәдең, сөям дип тә әйтмәдең, шапкырмадың, шишмәдең, ысытмадың кич. Авылларга трендлар бик озак барып җитә. Әйдә. Әйдә, тагын. Карчыклар, сез нишлисез? Бу дөрес түгел, модны түгел. Менә бу хәзер модны. Арабызда бөзели, безне хәзер беркем табалмый. Чыланабыз яңгыр астында. Шаптырмадың, тындырма, коптырмадың, чәчәкләр иснәтмәдең, сөям дип тә әйтмәдең, шапкырмадың, шишмәдең, ысытмадың. Күз алдыгызга китерегез, авылга өр-яңа асфальт җәйгәннәр. Өр-яңа. Тутма, син нәрсә ул бит яңа. Әйдә, утынабыз, әйдә. Менә нигә аны 5 метр гына ясаганнар? Әйдә, хәзер син әйдә. Инага шаптырмадың, тындырма, коптырмадың, чәчәкләр иснәтмәдең, сөям дип тә әйтмәдең, шапкырмадың, шишмәдең, ысытмадың кич. Хәзер карап китик, флиртовать итә белмәгән кыз. Так. Егетләр. Нәрсә дөрес түгел инде? Ничек егет табырга? Беренче пункт. Матур итеп иренне тешләргә. Ну, матур бит. Инага шаптырмадың, тындырма, коптырмадың, чәчәкләр иснәтмәдең, сөям дип тә әйтмәдең, шапкырмадың, шишмәдең, ысытмадың кичәдә. Күз алдыгызга китерегез, авылда компьютер классы ачканнар. Хөрмәтле ата-аналар, кадерле укучылар һәм укытучылар, бу безнең авылда иң беренче кыйбатлы компьютер классы. Кірмейбіз, компьютерлар кыйбат. Икенче бәйрәмдә тагын ачабыз, тагын карыйбыз һәм биклейбез. Хәзер өйгә таралабыз. Инага шаптырмадың, тындырма, коптырмадың, чәчәкләр иснәтмәдең, сөям дип тә әйтмәдең, шапкырмадың, шишмәдең, ысытмадың кич. Свинка Пеппа, татарча. Исәнмесез? Мин Бәрән Ләйсән. Бу минем әтием Сарык. Бу минем әнием Бәрән.
Менә сиңа оек баш, менә сиңа башмак, менә сиңа шарф. Әби, коя бабай. Кызым, син үскәч кем буласың килә? Люля кебаб. Әни, без бүген тышка чыгабызмы? Юк. Без бүген тышка чыгабызмы? Юк. Нигә? Чөнки бүген Курбан бәйрәм. Ахырдан нәрсә әйтәсе килә иде? Финал уены ул безгә сугыш сыман. Һәм җиңәр өчен без бөтен әйбергә әзер. Аңладым. Эксклюзив КВН командасының музыкаль номерында йолдыз булып Рафаэль Насыйбуллин чыга. Ул нәрсә сөйлисең инде син, Анда бит Әлфия Хакимова чыгачак. Замба КВН командасында КФУдан Айдар чыга бит. Безнең BBK командасының подавалысы. Ул исемне син тагын бөтен әйберне боздың, Зяплайф КВН командасы, рәхмәт дуслар. And where are we? Алкышлар Зяплайф КВН командасы 4-нче мәктәпнең директорына Гарифуллин Айдар Хакимьяновичка һәм педагог организатор Госманов Ильдар Флёровичка һәм звукач Диана Галиевага рәхмәтләрен белдерә. Әйдәгез алкышлыйбыз барлык монда язылган кешеләрне. Дәвам итәбез, сәламләү бәйгесен тәмамлыйбыз. 4-нче команда сәхнәгә чыга. Хобана, каршы алабыз. Stand right up and forget the pain. Хәерле кич, дуслар. Сезнең алдыгызда Обана КВН командасы. Һәм без башлыйбыз. Хәерле кич, зал. Безнең беренче миниатюра кварт яшьтәге кассир. Фөз яп. Йокламыйм. Әйдәгез карап китик, ничек шәһәр кызы саздан үтә. Хәзер ничек авыл кызы саздан үтә. Инде шалбарымны пычратым. Юабыз хәзер. Үрдәкләрнең физкультура дәресе. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Хәзер кешеләр кебек. Ничек йөриләр алар? Күз алдыгызга китергез, банкта булган хәл. Колларны күтәрегез, бу ограбление. Нәрсә сиңа кире? Эй, улым Рамил, бер нинҗи уенда ишекне ачып кертмисең әбиеңә. Мин такты Рамил түгел. Ни Камалов Рамил син бит инде. Әби, син нәрсә политетәсең? Без бит банкны басабыз. Акчаларны бирегез. Тәти колың белән ал. Әби, сумканы тотып тор әле. Эй, менә сиңа хәер кызым. Менә сиңа хәер улым. Нинди хәер? Әби, бу бит урлаган акчасы. Все, китәбез моннан. 45.02 га улым. Әби, нишә син политетәсең? Әйдәгез карап китик, ничек әни малайны өйгә чакыра. Гади әни. Рамил, ашарга кер. Ярар, әнем. Усал мәче. Рамил! Ашарга кер. Ярар, әнем. Әни загадка.
Yeah. Әни Мишер. Рамил улым, сыптырып қана чәйшіре кіре, шүміріп. Кіргенде заваркы да ол, стакан да ол, айда тезгіне шүмірәбіз, тезгіне, айда. Татар малай космонавт болса, не болар еді? Взлетқа 5 минут. Улым, Бейсіз нешісті мұнда? Оғызың ұйып. Нәрсе тинтек баш, космосқа жиындың міне жылы киімсіз. Киімнер ап келдім ме сеңа? Міне гәлу шәйімі, түбәте ейімі. Міне толық сеңа итейі, ошарсың. Рахмет. Қорайлы улым, міне қоя қойырған екен сен. Нәрсе бұл? Бисмилля. Бір мұнда. Қорайлы улым. Точно, ұныта яздым. Фәузи апам береге қошты, барып жеткәш берісін әлі. Кімге берем, бит космосқа іші? Фәузи апаңнан бүтін жерде туғаннары бар ол. Улым, точно, космосқа шасын бітсен. Кел әлі, кел. Күрші қызын Лейсәнні оқтанышқа алып қойырсын әлі. Ненде оқтаныш, бит космосқа ішем, космосқа. И нәрсе, космосқа шыққанда оқтанышқа әлекмейм дейсің міне? Жоқ, әлекмейм. Қызып шығып тұр әлі, шығып тұр. Жоқ да? Жоқ. Тауықларына бермейңа. Мә. Мен әне кіші бітінде. Мә, ал енді, ал. Рамил улам әймі? Ракета әймі? Яқланып шасы болма. Әйбет күні өш. Ярар. Ракета янынан китегіз. Тоқтағыз, үшкірем. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break. Ақырдан нәрсе айтасыз келе. Достар, Обана КВН командасы 5 ел чемпион болғаны жоқ. Сың Артур, бұл традиция. Әді оны бұзмай... Оғызың ұйып. Обана КВН командасы, рахмет достар. Мяу. Алқышлар, достар, Обана КВН командасы. Әзгіне партнерлар турында әйдіп өтем, командалар әзірлене. Татар Юниор КВН лигасы қарарға ұнытмағыз, достар. Әнешік деп сұрасағыз, Олга ТВ каналының YouTube битлерінде һәм ВКонтакте шілтерінде. Түп түгел бір ойдан соң не бүгінгі ойынны Олга ТВ-де қарай оласыз. Қазір енді әйдегіз олқышлар осынан командаларыны шоқырабыз сәхнеге. Командалар сәхнеге. Біз енді әлбәтті, достар, құл шабабыз. Біз барыбызды аңлайбыз, командалар икенші бәйгеге разминкаға шықты. Демек, сіз сұраулар әзірлейсіз, ләкин шул мезгілде сіз ойлаған вақытта, сұраулар ойлап шығарған вақытта біздің жюри әғзілерге қарашларыбыз юнәлді. Чөнки сәлемләу бәйгесі үшін бізге баллар керек. Кімге көпме қойдығыз, әйдегіз көрсетігіз бізге. Көтәрігіз балаларны. Бірінші болып сәлемләу бәйгесін башлады, ашып жіберді біздің концертімізді. Замба КВН командасы. Замба 4-5, 4-5-5. 3-5-лі һәм 2-4-лі. Рәхмәт. Аннан соң біздің эксклюзив КВН командасы шығыш ясады. 4-4-4-4-4. Барлық жюри әғзалары да 4 бал қоя. Аннан соң Зяплайф КВН командасы, Зяплайф қызлары шығыш ясады. 5-4, 5-5-4. 3-5-лі һәм 2-4-лі. Һәм инде сәлемләу бәйгесін тәмамлады Обана КВН командасы. Барлық жюри әғзалары да 5 балл қойды. Демек, максималь баллар. Баунти. Все для райского загородного отдыха. Отдыха, каким он должен быть. Баунти. Новая база отдыха для встречи старых друзей. 999-899. Открой долгожданную возможность сбежать от серой реальности. Собери команду из коллег, друзей или родных. Выбери жанр: фэнтези, хоррор, приключения,
детектив. Окажись в запертом пространстве с невероятной атмосферой и с крутыми спецэффектами. Ищи тайники, находи решения, используй логику, доверяй интуиции. Ощути себя главным героем захватывающего сюжета. Разгадай историю квеста. Выберись наружу за 1 час. Испытай настоящие эмоции. Квест-проект «Выйти из комнаты». Уже в 30 городах по всему миру. Ярым, мұның білен сіздің ішігіз тәмам деп әйтірге бұла, ләкин әлбәтті енді сіз сұраулар әзірләгіз. Кімнен башлайбыз, жюри ағзалары? Залдан башлайбыз ма, яки сізден сұрауларым баштан? Мен де шулай ойлайым, әйдәгі сізден башлайбыз. Микрофонны... Микрофон... Әйді, Ремис бар, итіп қоялы. Біздің қарышын, молодец. Ярый, достар, тағын бір тапырға батлайым. Біздің разминка ең шындай КВН ойнаушылар арасында ең ауыр бәйгі деп сонала. Шынки анда достар мәзәкләрні 30 секунд арасында ойлап шығарырға керек. Мәзәкілі жауапларны деп әйтерге дұрысырек була. Демек, сіз де қадірлі тамашашыбыз әзірләгіз, ойлағыз сұрауларны. Әліге біздің жюри ағзалары башлый біздің Марат Салахов. Әйдә, Марат. Хәйрлі кеш, дуслар. Менде шындай сұрау. Хәзір көбісі әйтелер, менә яшьләр авылға кайтмый дип. Шындай сүз бара, мен дә шул фикергә кушылам. Сезнеңчә бу проблеманы ничек шешеп була? Бик фәлсәфи сұрау булды бу, шуны әйткәндә дөрес. Соңыннан сөйләшербез. Ярый. Юк, бәлки бер предложение белән чыгарбыз. Нәрсә? Ну, министерствоға хат язабыз аннары. Петиция, хәзер петициялар популярны. Жауап кайтара замба, әйдә, Марат, тагын бер тапкыр сорау. Хәзерге яшьләр авылга кайтмый дигән сүз бара, бу проблеманы ничек шешергә? Анда underground ашарга. Анда underground ашарга. Анда underground ике сүз бергә килгән, шуңа авыр булды аңыз генә. Анда бит. Анда underground ашарга. Марат, син undergroundка барганың бармы? Әйдә. Әйт. Бар. Ярый, эксклюзив. Әйдә, сорау. Хәзерге яшьләр авылга кайтмый дигән фикер бара. Бу проблеманы ничек шешергә? Сабан туйына һәр атна сайын үткәрсәләр, атна сайын кайтырлар иде. Нә шулай? Да, дөрес фикер бу. Кызык, дөрес. Менә көн сайын, атна сайын сабан туй булса, кайтабыз, конечно. Конечно. Зато бүтін татарлар көрәшчеләр булыр иде. Атна сайын көрәшергә кирәк бит. Тагын җаваплар бармы? Минемчә топ дип кычкырабызмы? Нигә музыка юк безнең? Тык-тык-тык-тык-тык. Кая ул безнең? Тык-тык-тык. Юк. Тык-тык-тык-тык. Мин үзем әйтәм, ярый, ничек телисең? Ярый, стоп булды бу дуслар. Юк, бар икән, менә бит ничек. Әйдә, Марат. Зяплаев. Хәзерге яшьләр авылга кайтмый дигән сүз бара. Бу проблеманы ничек шешергә? Ничек башлы кеше бөгелмәгә барасы килсен, Калганнары бөгелмәдән бугай алкыш бирмәделәр. Алкышламадылар. Ярый, минемчә тәмам бу сорау. Зур рәхмәт сорау өчен, Марат. Бик шундый кызык проблема булды бу. Рамил, әйдә синнән сорау. Рамил Агдиев. Сәмсез. Бер. Сәлам барыгызга адам. Шундый сорау. Менә без Руслан белән. Әйе, мин. Комикс ясый башладык. Татарча. Әйе. Мин уйлап чыгарам, Руслан художник безнең. Рәссам, әйе. Һәм инде менә безгә булышыгыз, менә яңа татар супергерой уйлап чыгарга булышыгыз әле. Яңа татар супергерой. Без бүген уеннан соң җыелабызмы синең белән? Комикс. Һәм инде нинди аның суперспособности бу? Һәм аның суперспособности.
Супер разминка. Былай әйтик, Сұрау яңа артыннан тагын бір супергерой сұрау. һәм нәрсә эшли ул? Нинди һөнәре аның? Һөнәре. Әйдә, Руслан, син дәген уйлап чыгар берсен. Берсен? Һәм инде соңыннан әйтерсең. Все аңладым. Так. Хәзер әйтим что. Аптыраттың, қара әле уйлыйм бит. Яңа супергерой. Так. Мин күрәм анда артта карта уйный башладылар. Ага. Эксклюзив чыга, алкышлар белән каршы алабыз. Так, эксклюзив. Яңа татар супергерой ул кем? Шек-шекмен. Көтүлмәгән прям герой. Онытмагыз зинхар өчен, бәлки шәк-шәкмен нәрсә эшли ул? Беләр һөнәрен әйтергә, беләр суперспособностен әйтергә. Әйдә, яңа татар супергерой ул кем? Көрән бәрәңге. Көрән бәрәңге! Көрәк бәрәңге. Көрән бәрәңге. Көрәк бәрәңге бик шәп. Коричневый. Да? Көрән була алайса. Ул көрәк бәрәңге диде. Әйе. Коръән алайса. Көрән коричневый переводится. Көрән һәм Коръән алар татар, яңа татар супергерой ул кем? Көтүшемен, астына кара мине. Көләләр. Әйе. Плюс. Обана булды бу. Так. Сездә әзерләгез сорауларыгызны, дуслар. Так, все. Фәрида апа. Булды бугай бу дуслар. Дәвам итәбез. Киләсе сорау Фәрида Якуповна каршы алабыз. Хәерле көн. Менә күптән түгел 12 апрель көнне без космонавт көнен үткәрдек, шулай бит. Татарлар космоста әле булганы юк. Кемне җибәрәбез? Менә, димәк күптән түгел космонавтлар көне иде. Татарлар космоста әле булмады. Кемне җибәрәбез? Мин аннары әйтермен, ярымы? Кемне космоска җибәрәбез татарлардан? Менә Рамил белән Русланны җибәрегез, алар анда комикс уйлап утырырлар. Рәхмәт. Шунайга вакыт бик күп булыр иде әлбәттә. Бу безнең эксклюзив иде. Тагын җаваплар. Кемне җибәрәбез? Булды бугай бу. Менә. Кемнедер аппетит шалтылады бугай. Теләсә нәрсә ашый. Ярый, булды бугай. Рәхмәт Фәрида Якуповна сорау өчен. Эмиль Шайхутдинов. Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Командаларга менә шундый сорауым бар әле. Менә бүген жюри әгъзасында утыра Марат Салахов, әйме? Ул инде теге Намасте квестының җитәкчесе. Мин теге Нехорошая квартира квестының җитәкчесе. Ике квест утыра монда. Менә сорау шундый, нинди квест әйбәтрәк һәм нигә? Юк, без Марат белән дус, тату. Дус идегез, әйе, бу сорау. Чан-чан. Чикафау. Чичау. Һәм җаваплар. Зеп Лайф. Әйдә. Әйдәгез. Менә жюрida утыра Марат Салахов, Намасте квестының җитәкчесе. Бу теге дополнительный реклама. Эмиль Шайхутдинов, Нехорошая квартира квестының җитәкчесе. Менә сорау шундый, нинди квест әйбәтрәк һәм нигә? Белмим, булганым юк. Димәк, Намастеда булганы бар аның. Чөнки ул сиңа гына күзен җумды.
Шулай, шулай. Тағын айдагыз, қызық бит сұрау. Айда. Эксклюзив. Эксклюзив. Нинди квест, әйбәтрәк һәм неге? Сидоровка квестына кіріп қара, анда кірсәң шыға алмайсың. Білмеймін. Шыққан кішілер бар. Кім Сидоровкадан? Ана бір кіші отыра бет. Қасырарбыз. Қызарып отырайым. Нешік шыққан, көздері оқайған қаман. Қойда әлекті милигамында шиста. Кішілер. Сидоровкада, анда. Юк, что ли? Кішілер. Бүгін генә Сидоровка болғанайым, Закамьеда. Нәрсе анда? Анда соталар. Анда Закамье. Анда Закамье. Болды ма? Болды бұғай бұл. Рахмет бек зор. Хәм Айдар Сафиулли. Еш барғызға да. Мына мен көптен түгел генә интернетта бір Ишетілмей, видео әйдә көрдім. тағын қышқырып айт. Интернетта көптен түгел генә бір видео көрдім. Оның исеме нинди? Шундай сұрау. Как вы думаете, почему у татар очень милый акцент? Сұрау шундай. Как вы думаете, почему у татар милый акцент? Очень милый. Очень милый. Очень ұнаттым. Шоқ қына қышқырып айт, ярымы? Ишетілмей. Зяп лайф, айда. Как вы думаете, почему у татар очень милый акцент? Ну, сізнікі не очень милый, конечно. Обана, айда. Как вы думаете, почему у татар очень милый акцент? Братишка, ничего не милый, мен брутальный әбе, не надо думать анда космонавта. Йо, күлігіз инде. Мұндай әбі ұнығын ошата. Ошы! Қамыл ошый. Тазарған ішім. Тағын бар ма біздің жауаплар? Или тұқтыбыз мы? 1, 2, 3, мен білмейм. Неше ағатлар шутларға? 3, 4, 5. Ярый, тұқтатабыз, достар. Амин, Аллаға шүкір. Ярый, қазір мен түшем осқа. Демек, біздің сұраулар залдан бар ма сұрауларымен? Айда, кел. Кел, давай, бер микрофонды берсәгіз, бір микрофонды. Айда, мында бас. Міне сеңа микрофон. Қолқышлап. Исімің не башта? Менің исемім Әдилә. Әдилә? Әдилә, әйдә сұрауыңны бер. Менің сұрау шундай. Не үшін Шалыда Black Star бургер юк? Не үшін Шалыда Black Star бургер юк? Мен де бұл сұрау бұрыш үшін әйткенде. Бәлкі үшін ке ол Мәскәуде алар екеу күні. Бір минут күтәбіз де қойтабыз. Әйді, Әдилә тағын бір тапқыр қышқырып. Не үшін Шалыда Black Star бургер юк? Сиңа нәрсе, оқ батыр жетмейм әлі? Ага. Обана, әйді. Не үшін Шалыда Black Star бургер юк? Зато Руслан белән Рамилнең комикслары бар. Әлі юк бит. Юк бит әлі. Или сен шығардың мұжы бірсін. Булды, бұғай бұл, булды. Ярым, рахмет Әдилем, рахмет. Бүтән жауаплар юк, әйім. Әйді, дәвам етеміз, исімің нешік? Хәйрлі кеш зал баштан, исемім Илнур. Сұрауым шундай. Афишада шайтан таяклары квен командасы бар иде. Сәхнәдәләр юк. Қоялар.
Шайтан тояклары афишада бар иде, сәхнәдәләр юк, каялар. Алар нехорошая квартира квестына кергәннәр дә бүтән чыкмаганнар. Андыйлар да бар икән. Нехорошая квартира, Сидоровка дип точка куярга кирәк булайса, чтобы аңлашылды. Бу безнең ни булды? Эксклюзив әйе. Юк. Эксклюзив бидеме? Все, мен оныттым просто. Булдымы? Юк әле. Булды дигәч чыгагымы. Әйдәгез замба. Каялар. Йөрәктә. Нәрсә диде ул? Йөрәктә ди. Йөрәктә диде. Ярый, обана, әйдә, сорау. Шайтан тояклары КВН командасы афишада бар иде, сәхнәдәләр юк, каялар. Зато замба бар, әнә шәчләрендә яшелгә буяганнар. Ну, кем белә, яшел формада шайтан таяклары чыгыш ясый иде. Кем истә тота. Әйдәгез, Зяплаев. Каялар. Белмим, мин үземдәге билетларны аларга гына карарга алган идем. Ара. Бу Кадыровның кызы. Ярый, рәхмәт Илнур, алкышлар. Исәмесез? Салам зау. Әти, салам. Ярыймы сорау? Сәлам, улым. Әйдә, улым, сорауны бир. Барашек кому на Курбан байрам нужен? Нет? Барашек. Это твой барашек, что ли? Все. Әйдә, сорауны бир тагын бер тапкыр. Барашек на Курбан байрам нужен? Карлик бәрән кирәк түгел безгә. Тукта, тынычлан, улым. Тыйнак бул, улым. Мен куркытмадым аны. Юк. Эксклюзив, әйдә тагын бер тапкыр. Барашек на Курбан байрам нужен? Барашек не нужен, а вот ты ничего. Ул бит сине хәзер пычратты. Аның бите, ладно. Барашек на Курбан байрам нужен? Кукей на Пасху нужен? Ике мишер очраштылар. Булды бугай бу? Булдымы? Бар битеңне ю. Велосипедта килде, малай. Әйдә. Моның бите чиста, вот Аллага шөкер. Исемең ничек? Данияр. Данияр. О, тем более. Әйдә, Данияр, сорауыңны. Ни өчен татарлар азарт уеннарын уйнамыйлар? Азарт уеннар уйнамыйлар. Обана, әйдә. Ни өчен татарлар азарт уеннары уйнамыйлар? Нишлә уйнамыйлар? Хәер акчалары кая китә дип беләсез? Замба, әйдә. Ни өчен татарлар азарт уеннары уйнамый? Мин кичә сөтсез эчтем. Менә бу азарт. Мин аңладым, только менә бу азарт. И что-то чәч турында булды. Чәйне сөтсез эчтем. Мин карт инде ишетмим. Тагын җаваплар бармы? Данияр, син нинди мәктәптән? КФУда Боздагыда укыйм. КФУда укыйсың? Син парага килдең, что ли, бүген? Бүген бит суббота, паралар юк. Булды. Бугай бу. Булдымы? Булды, алкышлар, рәхмәт сиңа, Данияр. Әйдәгез, дәвам итәбез, тәмамлыйбыз. Әйдә, исәннәш, исемең ничек? Исәнмесез, исем Альберт. Менә һәрбер команда үз капитаны бар. Сез үзегезнең капитаныгызны ничек сайладыгыз? Ну, шәп сорау. Минемчә, һәрбер команда җавап кайтарырга тиеш, чөнки бик кызык, ничек алар капитанны сайладылар. Обана, әйдә. Сез үзегезнең капитаныгызны ничек сайладыгыз? Кемнең ашасы күп инде, шуны сайладык. Ашарга, йөртергә, проездга, иҗат исе директор. Рәхмәт, әйдә, эксклюзив. Сез үз капитаныгызны ничек сайладыгыз? Рост буенча. Әйдә, Замба.
үз капитаныңызны ничек сайладыгыз? Кім замба дей ала, шуны алдық енді. Замба. Ох, мен тоже капитан был. Зяп лайф. Сіз үз капитаныңызны ничек сайладыгыз? Сойларға керек еді міне? Юрамый сойларға. Менә шулай тоталитаризм. Ярый, минемчә, булды сораулар, булды җаваплар, алкышлар командаларга. Көчле иттереп. Шулай алкышлар астыннан командаларны узатабыз сәхнә артына. Минемчә, әйдәгез, рәхмәт аларга, бик кызыклы разминка булды. Алар әзерләнәләр 3нче бәйгегә, ул да булса безнең шундый катлаулы бәйге була. Хәзер мин сезгә аңлатып үтәм, нәрсә ничек ул була. Ул атала музыкаль өй эше йолдыз белән. Менә шундый авыр, зур, катлаулы исем. Аңлатып үтәм, нәрсә соң ул музыкаль өй эше димәк, командалар ниндидер зур номер күрсәтәләр. Сюжетлы, анда җырлар булырга тиеш. Һәм инде әлбәттә бу номерда ниндидер вакытта чакырылган йолдыз булыша. Йолдыз дип әйткәндә инде Салават Фатхетдинов түгел, ниндидер танылган, Чаллыда танылган кеше. Менә шулай. Аңлаттыммы? Аңлаттым. Әйдәгез, күчәбез, балларга күчәбез инде, әлбәттә безнең, ләкин баллар алдыннан мин әз генә партнерлар турында укып китәм. Генеральный партнер кинокомплекс «Иллюзиум». Кинопонедельник, кинокомплекс «Иллюзиум». Карали? Кинокомплекс «Иллюзиум». Теләсән инде кино ни бары 100 сум гына, дуслар. Понедельник көнде, дүшәмбе. Пәнҗешәмбе көнне премьералар кинокомплекс «Иллюзиумда». Көтеп алынган премьералар, киноинтерактивлар һәм бүләкләр. Килегез понедельник, четверг һәм калган көннәрне «Иллюзиумга». Хәзер әйдәгез, балларны карыйбыз. Мин әйдәгез визитка порядыгында укып китәм. Безнең замба. Разминка өчен замбага максималь балл 6-лы әйтеп куям, 6-лы. 4, 5, 5, 4. 3 4-ле һәм 2 5-ле. Рәхмәт. Аннан соң эксклюзив. 5, 5, 6, 6, 6. 3 6-лы һәм 2 5-ле. Зяп лайф. 5, 3, 4, 5, 5. 2 5-ле, 3 5-ле, 1 4-ле һәм 1 3-ле. Һәм дә инде обана. 5, 3, 6, 5, 4. Туктагыз, калдырыгыз, анда ишетсеннәр. 5, 3, 6, 5, 4. Менә шундый баллар, кызык баллар, дуслар, шуны әйткәндә, шундый бүген кызыклы уен була бу. Ярый, һәм инде без күчәбез 3нче бәйгегә. Аның алдыннан әлбәттә тагын бер тапкыр мин партнерларга рәхмәт укып әйтәм. Квест проект «Выйти из комнаты» сезнең өчен актер белән уйналган квест әзерли. Нехорошая квартира дип атала ул. Барысы да бөтенләй башкача булачак. Сез бик начар фатирга эләгәчәксез. Һәм бер командага әверләшәксез. Һәм кем белә бит сезнең белән ни булачагын. Һәм кайсыгыз ахырына кадәр барып җитәр. Нехорошая квартира, начар квартира, начар фатир, начар аулагы. Белмим, менә шундый исемнәр булырга мөмкин. Шулай безнең партнерыбыз Чаллы Food. 120дән артык итле ризыклар, казылыклар, ярым фабрикатлар, атамалары. Чаллы Food файдалы, тәмле, үзебезнеке. Баунти. Все для райского загородного отдыха. Отдыха, каким он должен быть. Баунти. Новая база отдыха для встречи старых друзей. 999-899. Открой долгожданную возможность сбежать от серой реальности. Собери команду из коллег, друзей или родных. Выбери жанр: фэнтези, хоррор, приключения, детектив. Окажись в запертом пространстве с невероятной атмосферой и с крутыми спецэффектами. Ищи тайники, находи решения, используй логику, доверяй интуиции. Ощути себя главным героем захватывающего сюжета. Разгадай историю квеста. Выберись наружу за 1 час. Испытай настоящие эмоции. Квест-проект «Выйти из комнаты». Уже в 30 городах по всему миру. Хәзер инде дуслар, әйдәгез, музыкаль өй эше
не күшебез Йолдыз белән тагын бер тапкыр исегезгә төшерәм. Кем булыр микән аларның йолдызлары? Беренче булып сәхнәгә чыкалар безнең Замба КВН командасы. Каршы алабыз. Әйдәгез, әйдәгез, достар, уянабыз, көчлерәк алкышлар, Замба! Күз алдыгызга китерегез, рэп группа килде. Әйдәгез, кирегез. Йоу! Бардан ишек. Йоу! Синең бурыныңа нәрсә булды ул? Ал бер тинтәк бәрде. Рафаэль түгел микән? Юк. Сез бит продюсирователь. Продюсер? Шул инде, Без авылдан килдек, бойз бенд группа. Дүртүгез. Бәй, сез икегез генә бит. Калганнары көтүдә калды. Ярар, нәрсә турында җырлыйсыз сез? Бүтән бер турында? Мәхәббәт? Юк. Хатын-кызлар? Политика? Нәрсә турындасың? Бүтән бер турында җырлыйбыз без, Аңлашылды. Әйдәгез, җырлап күрсәтегез. Беренче альбом, беренче трек киттек. Нәрсә булды? Егетләр җырда сүзләр булырга да тиештер бит. Бу безнең беренче трек, без аны аңлап бетермәдек әле ничек анда башлар. Сезгә текстлы җыр кирәкме? Трек. Әйе. Бар ул. Беренче альбом, 4нче трек. Туктагыз, беренче җыр сезнең сүзсез буламыни? Без аңламадык, кем беренче башлый, кем икенче башлый. Шулай калдылар да инде алар. Әйдәгез, беренче альбом, 4нче трек киттек. 1, 2, 3, 6. Мен авылдан шатты. Юк. Салават мондамы? Юк. Аллага шөкер. Егетләр, ничек сез аңламыйсыз? Җырда сүзләр генә түгел, текст та кирәк. Текст? Шулай әйтергә иде. Вокругда около йөрисең, һәр текстлы була сиңа. Беренче альбом, 16 трек киттек. Чала сети мондамы? Иртән торабыз, пешәндә барабыз. Иртән бик кызу, чәй алабыз. Чәйдә бик кайнар, сөтсез булмый. Эшләп утырабыз, кайган сүздер. Рикитак, кара бик мак. Сигабатлар артыннан, әйдә кил монда. Авыл пешән законнары синең куеп бармакта. Егетләр! Егетләр, сез нәрсә минсез башладыгыз, Йоу! Ишек. Йоу! Бу кем? Бу безнең көтүче. Ничек инде? Топ солист. МС үләксә? Дуслар, прогресс күренде инде, бәлки сезнең мәгънәле җырыгыз бардыр. Безнең бит бар шундый җыр. 3нче альбом, 7нче трек. Киттек! Мәхәббәт турында. Бу җыр бик моңсу. Бик моңсу. Бигрәк тә. Язгы көннәр җитте. Яңгырлар башланды. Урамда пычрак, аякка су кера башлады. Нишләргә белмим. Чирдисем дә килми. Кибеткә киттем. Аяклык су йөрим. Гөлфинур апа, исәнмесез дидем. Аякны сөртмәгәч, миңа ул сүгенде. Күзләрне күтәрдем, аларны күрдем. Минем алдымда өр-яңа галош тора иде. Вот сиңа везет, братан. Рәхмәт. Апа күпме тора, мин сорадым. Сорадым, әйтми ул менә бездә. Тукта әле, братан. Диджей кирдән кушар чыкмады бит. Күрмисең мәле? Апа күпме тора, сорадым мин аннан. Акшам җитмәгәч, өйгә кайттым урамнан. Копилканы ваттым, кибеткә бардым. Ләкин ул 4 кәтлек эшли, һәм мин соңга калдым. Юк!
Башанда берішіме ирешікліңні соқла. Кибет ул иртәгә, иртәнге 9-да ошыла. Оласы безне, оласы. Нәрсә нишек? Егетлер, мен бит вахтерша. Без беләбез. Дә без беләбез сез вахтерша икәнен. Без бит охранникларга. Ну ярар. О. Бара. Бүген 15 апрель, шимбә. Пасха белән! Аллага шөкер. Воистину воскрес. Безгә булышты сборная КФУ капитаны Айдар Хайруллин. Һәм Замба команда. Замба МДЗ күрсәтте! Алкышлар, зур рәхмәт Замба КВН командасы һәм Айдар Хайруллинга. Шундый кызыклы рэп җырладылар алар. Әйдәгез алкышлыйбыз. Әйдәгез дуслар. Дәвам итәбез киләсе музыкаль өй эше Йолдыз белән киләсе команда. Барыбыз күрәбез. Эксклюзив. Каршы алабыз алкышлар белән. Күп кешеләрнең походта булганы бардыр һәм күз алдыгызга китерегез балалар югалды. Ау! Кешеләр! Ау! Ну все, без югалдык. Борчылмагыз. Мин урманга килгәндә ипи балчыклары ташлап килгән идем. Уф, әйбәт юл, мин бик күп ипи ашадым. Biz barımız da ulaşacakbız. Иламагыз инде Ләйсән Илгизовна. Ярар балалар, безгә ничек булса да бу төнне монда үткәрергә кирәк. Әйдәгез, ушак ягыйк әле. Ә минем канистра белән шырпы бар. Ну ярар, yok. Так, ушак яктык. Хәзер ашарга гына табарга калды. Ә минем мылтык бар. Ну ярар, бир. Шек-шерик. Шек-шерик. Шерик кул. Тәккә генә патроннарны бетердем. Ярар, мин утын артыннан барып киләйм әле. Так, ярар, без үзебез генә калдык. Әйдәгез, курыкмас өчен җырлар җырлыйк әле. Әйдәгез, минем актуаль җырым бар. Су буенда мәктәп яна, кем кабызган ул ушакны? Субботникта балаларга кем шырпы бирә инде? Бу сүзләрне миңа Лилиягә инде күптән әйтәсе килә иде. Җыр аша җиңелрәк булыр. Бер үбәсем килә. Юк кирәкми. Кочаклыйсым килә. Юк кирәкми. Нигә шулай дисен? Охшатмыйсыңмы? Мин просто ширлим. Апч. Минем дә бер җырым бар. Мин эзләдем даладан, син эзләдең каладан. Кайда син, покемон, табалмадым мин. Кызлар, мин утын тапмадым. Менә ниндидер тарак кына. Ул бит су анасы тарагы. Аның белән чәчләреңне тарасаң, алар нык тиз үсәләр. О, мин моны күптәннән көткән идем. Балалар, мин монда үземнең алтын тарагымны югалтым. Сез күрмәдегезме? Юк. Су анасы сезнең бит әкият буенча аяклар урынына балык койрыгы булырга тиеш. Точно. Игътибар итмәгез, конфеттәмне. Тәк, кызлар, җыелдык. Ничә уйлыйсыз? Аннан суши күп килеп чыгыр микән? Жүләрмени. Яра инде, яра, былай гына әйттем бит. Так, бирегез минем алтын таракны миңа.
Ярар инде, мә. Ул барыбер ушакта янмый. Янмый инде, ул бит алтын. Так, тотыгыз аны. Туктагыз. Татар лигада чыгышлар начарлык белән битергә тиеш түгел. Безгә музыкаль оеш бездә. Юниор лига чемпионы, студ лига чемпионы, Евровидение чемпионы, Олимпиада чемпионы. Һәм бөтен КВН лигаларының администраторы Хакимова Альфия булышты. Һәм команда КВН эксклюзив. Алкышлар, дуслар, көчле иттереп, әйдәгез тагын бер кул чабабыз. Киләсе команда әзерләнгән вакытта тагын бер тапкыр партнерларга рәхмәт укып китәм. Bounty ял итү базасы. Олылар һәм кичкенәләр өчен саф һәм чиста һавада ял. Кунаклар өчен 3 коттедж тәкъдим ителә. Әлеге коттеджларның тәрәзәләре Кама елгасына карый. Шулай ук Bounty базасы соңгы кундыраулар өчен бик яхшы урын, алкышлар берик. Әйдәгез шунда барабыз. Шулай ук безнең партнерыбыз Shellny Food, 120дән артык итле ризыклар, кызылыклар, ярым фабрикатлар, агамалары. Shellny Food файдалы, тәмле һәм үзебезнеке. Дәвам итәбез киләсе музыкаль үй эше белән безгә Зяплайф командасы чыга, әйдәгез каршы алабыз алкышлар белән. Үзебезнең музыкаль үй эшебездә без авыл мәктәбендә булган бер хәлне күрсәтәбез. Кызлар, мин интернетта яңа уен таптым. Анда смайлик буенча җырны танырга кирәк. Әйдәгез уйныйбыз. Әйдәгез, менә беренче смайликлар. Нәрсәсең бу? Туктагыз, мин беләм бугай моны. Бу бит шушы кешеләрнең өйгә кайтулары турында. Туган якка юл тотамын, туган як. Юк инде, менә дөрес җавап. Әйдәгез, дәвам итәбез. Икенчесе. Бу бит теге Ice baby, Ice baby. Син нәрсәм да татар җырлары гына бит. Алайса бу салкын шәй? Kızım üstel yanında sığınıgan şeyler için. Олие, нәрсә эшлисең соң син? Бу бит җиңел, әйдә кыенракны. Җиңел, ярар алайса икенче смайликлар. Бу не теге? Акбар чемпион. Юк. Нәрсә Акбар чемпион түгелме? Чемпион, дөрес түгел. Менә бу җыр. Bu günler kabatlanmaz. Дәвам итәбез. Так, бу теге не? Аның исеме Люция, әтисе эшли полициядә. Син нәрсә? Нинди җыр бу? Моны бөтен кеше җырлый. Кем? Мин. Дөрес түгел. Менә дөрес җавап. Yıllarıma karşı çıkmayı. Әйдәгез соңгысын. Так. Олие, бу җырмысың? Бу бит әллә нинди романтический пират. Аның күзен балкырты чыккан бугай. Сез нәрсә? Менә бу нинди җыр? Bir übesem kile күзләреңнән. Дәресмәтегә кайтабыз. Кызлар, сез кая киттегез? Безнең тагын бер дәрес бугала әле. Син нәрсә? Син нәрсә? Геннадий Валерьевич ширләде, рус теле булмый. Ну, аны бит инде Илдар Фарисович алыштырачак. Здравствуйте, учитель. Самсыз. Нәрсә? Утырыгыз. О, молодец, безнең кеше. Я вас ушатал. Нәрсә ди ул? Я вас ушатал. Учитель. Во, молодец, 5 плюсом. Так, малайлар, балалар, истә калдырыгыз. Рус телен
Үйрену үшін сізге татар тілінің бірінші сөздерін алып атырға керек. Мәселен, шкаф, шкаф, штан, штан, олма, олма, беренгі, әренгі. Дұрыс түгел бит абый. Үріс үгіл, әуім идебіз. Нәрсе дей ол нәрселерді нәрсе ол. Тұр дей, тұр. Молодец, біздің кіші отар. Так, балалар, сіз алдағы дәрісте нәрсе өттіңіз? Падежи. Ну? Падежи өттік. Ну, держу же. Бар, отар, сенен бар кіші шықмасы енді. Ильдар Фарисович, әнеге рус тілін сіз алып барасыз? Мен бет рус тілін өзімнің 4 бармақсыман білем. Нендей 4 бармақ, қолда бет 5 бармақ. Трактор ешігі сұрап тұрмай ол. Так, черемшен. Фу, Камчатка тұралы. Ғафу етігіз. Ғафу етігіз. Афу, тегіз? Ой, егіз, дауырна кәнесте. Yok. Hazır английский bulacak. Клочелин, Гуаримач, Актанер Сити. Әхірді. Әхірді айтасы келейді. İngiliz тілін, рус тілін кішілер білмеске мүмкін. Ләкин татар тілін алар білерге тиішлер. Біздің музыкаль үй ішінде BBK КВН командасының подавалысы Галимов Ильдар. Зәплаев командасы, рәхмәт. Тағы бір алқышлар, достар, Зяплаев һәм BBK-дан Ильдар. Дәвам итәбез. Келесі команда әзірләнгән вакытта әз генә мәгълүмат укып алам, достар. Татар юниор КВН лигасын карарга онытмагыз. Ничек дип сорасагыз, Алга ТВ каналының YouTube битләрендә һәм ВКонтакт шилтәрләрендә төп-түгел бер айдан соң нәкъ менә бүгенге уенны Алга ТВ каналында карарга мөмкинлек бар. Без дәвам итәбез. Келесі команда Киләсе дип әйтсәң инде әлбәттә без аңлыйбыз. 4нче команда, димәк, өй эшен, музыкаль өй эшен тәмамлый торган команда. Ул да булса Обана КВН командасы. Каршы алабыз. Обана! Күбегіз білмей, ләкин вокзалда көп түрлі кішілер ішлей. Әмінді кішілер бір қошанда оланышмай. Пирожки, пирожки, семечки алабыз, кімге керек ел? Свежие. Сәлиме, сату бар аманда. Бара, ярый, хайырлы ертесің, айда. Бен нешесін, сен нешесін бәйлейсің? Сен спецларын жоқ. Жоқ ола, менің қолға судырға, массаж жасып. Енді бұл судырға, қортылық тұр енді. Нәрсе? Қара әлі, білесін бір әлі, бей. Неге? Анда керейін де, бей. Ұлым, бүттін ақшаны суғыры бітірәсің енді сен, әйімі? Рахмет, бей. Пирожки. Сәмісіз мен семешкі берегіз әлі. Қойтып қара, малаяқты, қара. О, малаяқ шауырлай башлады. О, Сәлиме, ішіген болып шейсің міне. Жоқ, семешкі кіріп кетті. Нығырақ сәлкін, түшір, нығырақ сәлкін. Алла-буға, әзмәке, Алла-буға. О, Сәкине, тұп тұр әлі. Мен қазір тезірәкіне бідірәфке кіріппін. Алла-буға, әжмәке, Алла-буға, әжмәке. Вот бизнес бұл. Кіші көрмәгенде гіне.
той, әмін әмейді. Бар кет мұннан, бұл менің тошқы! О, оқша. Вот бизнес бұл. Қайырлы күн, сержант Камалов. Сіздің мұнда ИП бар ма? Yok oğlum, ipi yok. Piraşki bilen simişki gına, simişki. Тоқтағыз, тоқтағыз. Сіздің мұнда лицензия yok, сізге сотарға ярамай. Кетіңіз. Koşup kına betinde oğlum. Yok, yok. Кетіңіз. Yarar gittim indi. Of Allah'ım, toydurdalar indi. Семишки, пирожки, семишки. Достар, біздің ауылда күтішілер хоры бар. Әйдегіз қорап кетек. Күтішілер хоры представляет Unutmağız, пожалуйста. Barmağını üzüm. Yukarı kütüşü. Күткенде ақ көріне Кімдеп тұрам председатель келе Колхоз үшін ол бек қойғыра Ипине ұрласам ол сезіп ола Ипине ұрлама. Ипине ұрлама. Фәрит абый, онда сыр созда батқан. Кімнәрдікісі ма? Председательнікі бұғай. Ол миңа 2 ай уже зарплаты бермей, батсын ана бұл сайыр. Ярар. Жоп. Вепшікі ұшырға керек Қоя опайым әне көріне Әбием нәрсе солған бекен Опайым келіп пакетні көрсетті Помидор кәмісі әжіма қондым Үсірдің болса қызлы болым Тәгіріткен бәрінгі көбіне толып Сабай. Нәрсе тағын бүтін ай бірін ақша бітірдің ме әлі? Әзірек кәне. Bir әлі қары. Так, суған, рашки, лимонлы конфет. Все ме әлі? Әйе. Хайван, бар тағын ап кел. Шушқа. Ұшырған вақыт Басудан мақтур Міне шулай ятырға Рамил! Нәрсе? Келелі мұнда! Неге? Әйді кел, керексін! Қазір! О, егірі. Тұрашы қиғылған. Әйді. Нәрсе абай? Все, бар олым, все. Керекли. Тұз бар ма? Жоқ. Жоқ бет мұна. Ұлыстым күтуде болғанда Осыға пара ширемде ятқанда Фәрит абай, сіздің терсек білен нәрсе болды бұ? Блин, Машка, ё-моё, что ты тут делала? Блин, а что за фигня? Жабығы сенді. Ішкешке бейшкеш қойдырған уақыт Юқла күтуде юғалды О, қоя күту. Алло, сыйырлар қойтты ма? Фуф, ладно, тогда мен тоже хожу қойтам. Давай, жди, мен же как сыйыр.
Ахырдан нәрсә әйтәсез килә? Дуслар, авылларны онытмагыз. Әби бабайларыгыз кырына кайтыгыз һәм авылда да автопатилар була. Безнең белән чыгыш ясады Рафаэль Насыбуллин. Обана КВН командасы. Мяу. Рәхмәт. Бир, давай, бир. Эмоцияны алды. Моның белән дуслар безнең сәламләү бәйгесе түгел, музыкаль ише бәйгесе. Тәмам, әйдәгез, барлык командаларны сәхнәгә чакырабыз, алкышлар астыннан, дуслар. Командалар чыккан вакытта мин дә әлбәттә бәләгә мәгълүмат укып алам. Бәйгеләрдән соң әлбәттә инде без спонсорларга рәхмәт әйтәбез. Әлегә жюри уйлый инде әлбәттә, кемгә күпме балл куярга. Безнең партнерларыбыз Bounty ял итү базасы. Олылар һәм кичкенәләр өчен саф һәм чиста һавада ял. Кунаклар өчен 3 коттедж тәкъдим ителә. Әлеге коттеджларның тәрәзәләре Кама елгасына карый. Шулай ук Bounty базасы соңгы кыңгыраулар өчен бик яхшы урын. Безнең генераль партнерыбыз Иллюзиум кинокомплексы. Кинопонедельник, димәк, дүшәмбе Иллюзиумда теләсә нинди кино нибары 100 сум гына. Пәнҗешәмбе көнне премьералар Иллюзиумда, көтеп алынган премьералар, кино интерактивлар һәм бүләкләр. Килегез көн сайын Иллюзиумга. Булдымы? Булды бугай. Әйдәгез балларга күчәбез. Башта баллармы? Мин анда карадым, анда кызык баллар. Мин уртак балларны күрдем. Ике бәйге өчен бик кызык әлегә расклад. Бик кызык. Укып кит, юк әле. Белмичә генә утырыгыз. Әйдәгез, алай кызыграк булыр. Сезнең балларыгызны карыйк. Димәк, өй эше, музыкаль өй эше, йолдызлар белән дип атала ул. Безнең башлады аны Замба КВН командасы. Әйдәгез, Замбага максималь балл 6-лы. Тагын бер тапкыр кабатлыйм. Максималь балл 6-лы. Киттек. 4, 5. 4-4ле һәм 1-5ле. Рәхмәт. Аннан соң безнең чыгыш ясады эксклюзив КВН командасы. 5, 4. 3 4ле һәм 2 5ле. Аннан соң безнең чыгыш ясады Zap Life. 5, 6. 1 6лы һәм 4 5ле. Һәм тәмамлады безнең Обана КВН командасы. 5, 6, 5. 4 5ле һәм 1 6лы. Ярый, дуслар, ярый. Менә балларны белдек. Хәзер безнең анда кызлар шутлый. Сөйлибез әйде, әлбәттә сөйлибез. Безне Рәмис бер микрофонны төшер әле жюри әгъзаларына зинһар өчен. Дуслар, әлбәттә инде традиция, гадәттәгечә традиция буенча уен ахырында безнең жюри әгъзалары ниндидер сүзләр әйтә, фикерләр әйтә, бәлки ниндидер киңәшләр бирә командага. Белмим, әйдәгез карап үтик, кем сөйли? Марат Салахов, әйдә Марат. Каршы алабыз Марат Салахов. Алкышлар. Сәләмәсез. Командалар молодцы, әфәрин, бик шәп кичә булды бүген. Миңа бик КВН ошады. Ойрым әйтеп үтәсем килә. Визитка, сәламләү, приветствие. Обана командасы минемчә бик шәп сәламләүен күрсәтте. Инде сәламләү бәйгесендә аларны ничек дөрес була? Аларны отмечаю. Билгелим. Разминка конкурсында эксклюзив командасы миңа бик ошады. Мин белән залда килешә дип уйлыйм. Һәм инде музыкаль иешендә миңа Zap Life командасы ошады. Бик заманча, бик кызык, бик шундай актуаль тема күтәрделәр. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Намасте. Килегез. Начар фатирга квестына килегез, дуслар. Намасте. Рәхмәт Марат Салахов. Дәвам итәбез. Эмиллер Шайхутдинов. Әйдә, Эмиль. Исәнмесез, дуслар, хөрмәтле КВН сөюче кунакларыбыз.
Берничедән әйтәсез килә. Намасте квестына килегез, дуслар, бик шәп квест, үзе булганым бар, алкышлар бирәбез Маратка. Икенчедән, менә күп сүз әйтмим командалар буенча, иң кызык мәзәк, менә миңа калса, ул чипсариклар турында Замба командасында. Яшьләрем ага көлеп утырдым шушы мәзәктән. Гомумән белмим ничек анда балалар, Руслан белә инде менә. Мин беләм, мин карыйм аларга. Әйе. Бик кызык уен килеп чыкты. Һәм инде соңгы тапкыр менә ярым финалда булган идек. Уровень әзрәк күтәрелде, шуңа бик ничек әле тотар. Сөендең әзгенә, Сөендем шуңа. Һәм инде тагын бер мәгълүмат урысча айтам. По билетам на эту игру 20% скидка на следующую неделю на все квест-проекты выйти из комнаты. Икенче атнага. Икенче атнага. Бүтән атна 20% скидка. Бу билетлар белән. Бу билетлар белән. Бу уенның билетлары. Бу уенның билетлары. 20% ташлама. 20% скидка ташлама. Бүтән квестларга. Бүтән квестларга. Ах, молодец. Ә менә икенче атнадан соң, бер атна. Ике атна, бер атнадан соң. 10% скидка. 10% скидка. А ике атнадан соң 1% та юк. Әйдә 1% гына калдыр. 1% булачак. Шәп, молодец. Менә шулай. Тагын берәр сүз бармы синең? Син бик шәп ведущий алып барышы, Руслан. Тагын? Булдымы? Булды. Ярый, рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, Эмиль Шайхутдинов. Руслан Харисов. Рәхмәт. Мин әле китмим. Айдар Сафиуллин. Сәміз, тағын бір қад. Бүтін қатнашыларға рәхмәт, бүтін келген тамашаға рәхмәт. Ең ұшаған менімше музыкалы ішінде Зеплаев. Ең үтіп кетесің. Менә шулай кыскача гына Айдар уен турында сөйләде безгә. Дәвам итәбез. Фәрида Якуповна. Каршы алабыз. Тагын да бер мәртәбә хәерле кич. Менә Обана команда ничә ел булмадыгыз чемпион? 5 ел. 5 ел. Гөлгә Фәритовна, без Обана команда ничә ел чемпион иде? 4 ел. Сез Обанада уйнадыгыз менә? Ой, юк. Кайчан башладык? 2нче сезон, 3нче сезон, 4нче сезон. Алар 4 тапкыр 4 мәртәбә бер артлы чемпион булдылармы? Алар бер үзләре уйнадымы әллә? Юкмы? Все, Фәрида Яковлевна, әйе. Күп сорау бирәм. Отмечая бу команданы возвращает, по-моему, свою славу. Рәхмәт, Фәрида Яковлевна. Рамиль Агдеев. Әйдә, Рамиль. Нинди фикерләрең бар? Әйдә, Руслан. Әйдә. КВН бик ошады, әлбәттә, әйдәгез көчле алкышлар бирик КВНщикларга. Алар атна буе бу КВНны яздылар, бу КВНга тырыштылар. Һәм инде рәхмәт сезгә, егетләр, кызлар, менә шул сәхнәдә финалга чыккан өчен бик кызык КВН булды бүген. Менә ошадылар, бик ошады ике команда, ул әлбәттә Обана һәм Зяплаев. Зяплаев, кызлар, бик шәп уйныйсыз, һәм инде бик зур рәхмәт сезгә эше өчен. Бик кызык. Илдар бит әлеме? Әйе. Илдар, бүген менә Илдар кайсы районнан әле ул? Актаныш районыннан. Актаныш малае Илдар бүген менә кыздырды, шәп иттереп. Бик зур рәхмәт Илдарга. Обана командасы, Артур һәм аның бандасы. Артур инде күпме бара менә кубокны яуларга. Белмибез, мин үзем менә бигрәк шундый соннар булды, оценкалар. Белеп булмый, кем бүген чемпион булды микән? Мин генә беләм. Әйе. Менә әйтәм инде, чын күңелдән әйтәм инде, менә Обана бүген чемпион булса, мин шатланам, чөнки алар инде шул кадәр озак баралар. Гафу ит, Рамиль. Шул титулга. Гафу ит. Интрига. Ярар. Замба командасы, егетләр, менә беләсезме инде безнең монда ситуация килеп чыкты. Әлбәттә инде 5 көнлек. Финалга чыкты команда Шайтан тояклары, ләкин алар уйный алмадылар. Анда үзенең причиналары булды инде. Һәм инде без Замба егетләренә шалтыраттык.
И уенга кадәр 3 көн калган иде. Юк, ну ие, шулай. Ничә? 4 көн. Уенга кадәр 4 көн калган иде. Егетләр матур иттереп, әзерләнгәннәр, визитка вообще менә. 4 көн эчендә әзерләнделәр егетләр. Молодцы, афәрин. Мин сезгә 5 балл куйдым, чөнки менә сез афәрин егетләр. Ну күренеп тора, барыбер үзләре язалар, үзләре куялар, үзләре эшлиләр. Замба командасы бик шәп. Һәм инде эксклюзив командасы, кызлар эксклюзив мондамы? Кызлар афәрин, егетләр афәрин. Менә Рамисны әйбәт эшләгәнсез. Менә алдыгыз Рамисны, ул бүген сезгә бик нык булышты. Рамискә һәм кызларга көчле алкышлар, дуслар. Һәм инде әлбәттә, менә безнең хәзер Татар КВНда 4 кенә команда түгел, 7 команда барыбер. Менә һәрбер мәктәп, финалда уйнаган мәктәпләр, фестивальда уйнаган мәктәпләр, КВНны саклагыз, калдырыгыз, чөнки Татар КВНы ул менә татар теле өчен бик файдалы һәм инде бик шәп нәрсә, бик кызык нәрсә. Бик зур рәхмәт барлык КВН сөючеләргә. Рәхмәт бик зур. Сөйшләренә ие. Зур рәхмәт сиңа, Рамил. Ярый дуслар, минемчә инде балларга, димәк, нәтиҗәләргә күчергә була. Сез әзерме? Сез әзерме? Әзерме? Ишетмим, сез әзерме? Илнас Сафиуллин шулай кычкыра иде. Ишетмим, әзерме? Әйе, без әзер. Ярый, дуслар. Димәк, 3 бәйге өчен уртак баллар. 4-нче урын. 4-нче урын. 4-нче урын 13,2 балл. 13,2 балл. Замба КВН командасы. Замба. Әйдәгез, чыгыз, әйе, чыгыз. Диплом алыгыз. Дөрес, молодцы. Молодцы. Девам итәбез. 3-нче урын 14 балл. Түгел 14 балл. Эксклюзив. Һәм төп интрига, достар, төп интрига. Барыбыз да аңлыйбыз инде, бу ике калган команданың берсе генә чемпион була ала. Икенче урын 14,2 балл. Зяплаев. Туктагыз. Нәрсәсез кычкырасыз? Атос чемпионны беләсез. Хәзер әйтәм, туктагыз. Беренче урын 14,8 балл. 5 ел көттеләр алар. Обана! Дуслар, моның белән безнең финалыбыз һәм сезоныбыз тәмам. Тиздән сентябрьдәме, октябрьдәме күрешербез. Алда безнең яңа сезон, яңа командалар, яңа чемпион әлбәттә инде, яңа тамашачыбыз. Килегез Татар КВНна, яратыгыз Татар КВНын, сау булыгыз, дуслар. Баунти. Все для райского загородного отдыха. Отдыха, каким он должен быть. Баунти. Новая база отдыха для встречи старых друзей. 999-899. Открой долгожданную возможность сбежать от серой реальности. Собери команду из коллег, друзей или родных. Выбери жанр: фэнтези, хоррор, приключения, детектив. Окажись в запертом пространстве с невероятной атмосферой и с крутыми спецэффектами. Ищи тайники, находи решения, используй логику, доверяй интуиции. Ощути себя главным героем захватывающего сюжета. Разгадай историю квеста. Выберись наружу за 1 час. Испытай настоящие эмоции. Квест-проект «Выйти из комнаты». Уже в 30 городах по всему миру.